Чираттагы кытлау сәламебез Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә юллана. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен гүзәл хатын-кыз Латыпова Рәмзия Газинур кызы каршылый. Ынтылмаслык гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Рифия Шамиловна, әбисе Разия Сулеймановна, тормыш иптәше Раил, кызлары Амира һәм Амелия, сеңлесе Эльвира, тормыш иптәше Илгиз, абысы Марат, тормыш иптәше Гөлия, уллары Илшат һәм Реналь, абысы Гилфан, тормыш иптәше Зөлфия, балалары Динар, кайнанасы Фәүзия, кайынсеңлесе Эльвина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы кызым гаиләбезнең беренче сөекле җимеше булып, 30 ел элек якты дөньяга аваз салды. Мәктәптә тырышлык куеп укып, алдынгы спортсмен булып белем алды. Аннары Радищево эшчеләр поселогында пешекче һөнәрен үзләштерде. Кулына дипломын алып, хезмәт юлын Мәскәү шәһәрендә башлады. Үз тормыш юлында булачак тормыш иптәше, Иске Мастяк авылы егете, кадерле киявем Раилне очратып кияүгә чыкты һәм Сызрань шәһәрендә яши башладылар. Беренче оныгыбыз Амирабыз тугач, бездән дә бәхетлерәк кеше юк иде төсле. Бабасы жанын бирергә дә әзер булды оныгына. Тик кызганычка каршы, аңа 3 ай гына тулгач бабасы вафат булды. Дөнья тик бер урында басып тормый шул. Вакыт узды. Быелгысы елның май аенда без кабат кулыбызга йылдызыбыз, икенче оныгым Амелиябызны алдык. Бик бәхетле гаилә булып, алар балаларда олы сөенеш күреп, безнең шатлыгыбыз булып яшәп киләләр. Кадерле, яраткан кызым, сөекле тормыш иптәшем, кадерле апам, газиз оныгым, хөрмәтле киленебез. Бүген барыбыз да бергә җыелып, сине яшьлегең таңында килгән гүзәл юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Бу чакта бар биеклекләрне дә бер нинди авырлыксыз җиңеп була дияргә кирәк. Синең янәшәңдә ышанычлы тал тирәгең, яраткан ирең, күзеңне сөендерерлек балаларың һәм күңелеңне тынычландырырлык якыннарың бар. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Саулык сәламәтлегең нык, бәхетең олы булсын. Алдагы көннәрегездә бүгенгедәй якты булсын. Куйган хыял максатларыгыз чын барлыкка ашсын. Инде бәла хаза дигәннәре йыртыгызны тапмасын. Татлы кызым каршы ала бүген күркәм бәйрәмен. Китердек аңа диеп без олы теләк бәйләмен. 30 яшьтә киң юлларың, алларыңда ачылыр. Бүгенгегә ачылмаган алда юллар табылыр. Иреңнең мәхәббәтендә сөелеп кенә яшә. Без якыннар һәр вакытта булыйыкчы янәшә. Сеңелеңә үрнәк булып яшә алда кадерлем. Без барыбыз яратабыз сине көчле бәгырем. Кадерле Рәмзия, бар якыннарыгызны җылы теләкләрен матур җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Kütüplerle alasın, şatlanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip күңел aşı, күңелнең şunday мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр.
olasın, şoplanıplar qalasın. Tileklerning bayramin, tuğan günning bayramin. Tuğan gün bulaklar, hem qanatlı tilekler. Nasip bulsun, baxtli kelajaklar. Tuğan gün bulaklar, hem qanatlı tilekler. Nasip bulsun, baxtli kelajaklar. Nasip bulsun, baxtli kelajaklar. Baxtli kelajaklar. Hey!